Балаларга күз тимәсен өчен укыла торган дуга. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Her şeytandan, zararlı әйберләрдән, күз тидерә торган һәм начар күзләрдән Аллаһы Тәгаләнең камил сүзләренә сыйынам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезне Сабылар өстәханәсендә күрүебезгә бик шат. Бүген бездә кунакта Нукрат төркеме балалары Мустафа, Габдулгазим, Әминә, Хаят һәм Осия һәм мин Руфина остаз булам. Бүген без сезнең белән менә шундый шамаил ясыйбыз. Нәрсә ул шамаил? Безнең татарларда элек-электән өйләрне фотографиялар белән дә, картиналар белән дә бизәмәгәннәр, ә шамаиллар белән бизәгәннәр. Нәрсәгә кирәк микән шамаил? Беренчедән, шамаилләргә карагач кеше Аллаһны искә төшерә. Беләсезме, кайбер кешеләр ышана, менә мондый шамаиллар үйне саклый дип. Дөрес уйлыйлармы алар? Дөрес уйлыйлармы алар? Шамаил үйне саклый аламы? Юк, үйне кем саклый? Аллаһ кына саклый, әйе. Карагыз әле, менә бу шамаил безнең татарлардан килгән борынгы техника буенча ясалган. Пыялада ясалган. Менә пыялада туш белән, буяулар белән рәсем ясала һәм шушы рәсем фольга белән яктыртыла. Хәзер мин сезгә күрсәтәм, моны ясар өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак. Беренчедән безгә кирәк булачак пыялалы рамка, безгә кирәк булачак фольга, туш, буяулар, менә гуаш буяулары, пумала, скотч һәм Коръән аятлары кирәк була. Бу аятел курси. Татарларда һәр вакытта стеналар игә кергәч күргән мөмкин аятел курсине, Кул хуаллаһны эләләр, Фәләкне сүрәләрендә эләләр. Карагыз, менә тагын күрсәтим әле нинди матур шамаиллар бар, матурмы? Менә бу да пыялада ясалган. Һәм фольга белән бизәлгән, ана артында менә бу фольга ялтырап тора. Менә мондый да бар. Мәчеттә рәсем ясалаймы? Бу мәчеттә. Гаилә мәчетеме бу? Аха, шаган шул. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң элек без кагазга рәсем төшерәбез. Менә мин безгә ясарга авыр булмасын өчен иң җайлысын ясадым. Менә мондый 2 рамка ясап куйдым. Безгә шушы ясалган рәсемебез кирәк. Рәсем өстенә куябыз пыяланы. Мин сезгә башта күрсәтәм, аннары бергә ясый башлаячакбыз, яме? Менә пыяланы куйдым, рәсем ап-ачык күренеп тора. Хәзер миңа менә бу рәсемне туш белән йөртергә кирәк. Мөмкин йөртергә пумала белән калынрак чыга. Ә безнең әбиләр, бабайлар каләм кулланганнар, менә мондый корыш каләм. Аның белән ясаганда рәсем нишкә килеп чыга, сызыклар нишкә килеп чыга. Хәзер мин эшләп карыйм әле аның белән. Менә шулай итеп сызык сызабыз. Ә сез пумала белән эшләрсез, ярыймы? Алайса минем корыш каләмем берәү генә. Телисезме бу каләм белән эшләргә? Ярар, биреп торырмын сезгә дә. Менә шулай итеп ясадым. Аның бераз кипкәнен көтәргә кирәк булачак. Бераз хәзер мин сезгә өләшәм. Рәсемнәрне һәм пыялаларны. Без кипкән нәрсә эшлибез? Бүтән әйберләр эшләргә була. Бирә әле Габдулгазим. Бустыңа. Бу сезгә. Хәзер пыяла. Каләм белән эшләргә телисең. Мәле? Мин тоже теләгән. Куркмас, пыяланы кырыйлар эшкәртелгән, шуңа күрә киселмәссез иншалла. Апа, я именно ben bir sabırla çektim. Әйе, менә карагыз, аның кисми кырыйлары. Шлифовать ителгән. Булдымы? Куябыз рәсем өстенә. Куйдыгызмы? Рәсем өстенә тигез итеп куярга кирәк хәзер. Апа, я Хәзер мин сезгә туш салып бирәм. Буласын, була. Куй син аны, аннары шудыр. Тигез булганчы. ترين عندك اقتدارا فكوني مثل ما
ستنجحين بجدارة ونقتدي بما صنعتي ترين عندك Kim ramkını yasa bitirdi. Mene bu ilişni bütün jirin buyu biz o'zingiz tilagan bu yav bilan. Bu yavuz quyi bo'lsin, yami bu sening menimda suv bor endi aybet. Bu yav quyi bo'lsin, nari matur bo'la. Mene ko'rasizmi endi qup quyi. صناعة النجاح فن مهارة بها ارتقيت فلتحلمي فكل حلم سينتهي كما أردت صناعة النجاح فن مهارة بها ارتقيت فلتحلمي فكل حلم سينتهي كما أردت. Bu yağı bitirdik. Bu yağlarını kipkana götürüyor gerek. Tezirek kiptiriş için fen kullanırga mümkün. Bu yağlarını kiptirdik. Hazır oyatını yapıştırabız. Yazılgan yağın asqa qaratıp. Mana şulay. Anları görürsüz neçe ekanini. Biz onu skoch bilan biriktirishamiz. Burg'och ko'rishsiz ana narsa bo'lganin. Oyatni yopishtirdik, folgani piyola ustiga qo'yamiz. Ham qoriqali narsa kelib chiqdi ekan. Maturmi? Sizda qarag'iz, sizda qo'yib qarag'iz hali. Biz folgani ikki yog'i yopishtirgan skoch bilan biriktiramiz. Siz tomoshabchilar folgani ramkaga o'rnashtira olasiz. Do'stlar, biz bugun milliy stilda shamayl yasadik. Biz shulay qilib o'zimizni burungi traditsiyamizni turg'izamiz. Sizda yigizda shunday shamayl ishlab qarag'iz. Avulga qaytqach qarag'iz, abilaringizning, bobolaringizning uylarida shunday shamaylar bormi? Ko'rganingizchalar piyoladan yasalgan, tush bilan yasalgan, bo'yoqlar bilan yasalgan, ham folga bilan yoqtirtilgan. Shuning bilan darsimiz tamom. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.